22 июнь көне үзенең 40 яшьлек истәлекле гомер байрамын юбилейын билдәләүче Фидан Ринат улы Байгубәковты якындары тәбрик итә. Кадерле кешебез Мурак авылында туып үсә. Мәктәпте тамамлагач Күмертау калаһына юл ала. Һөнәр алып, ошо калала төпләнә. Әлеге көндә төзелештә эшләп йөри. Флүзә киленебез менән Фәдис исемле батыр ул, Әдилә исемле сәскәләй кыз тәрбияләйләр. Улыбызны, агайыбызны, тормыш иптәшемде, атайыбызны бар йөрәктән юбилее менән тәбрик итәбез. Олы янлы, сабыр холыклы, киң күңелле, безгә һәр вакыт төпле кәңәшләрен биреп яшәүче кадерле кешебезгә бәхетле көндәр, озын гомер, авыруларга бирешмәй яшәүен теләйбез. Ныклы һаулык, бәхет, шатлык, именлек, сәламәтлек, гаилә именлеге, күтәренке кәеф, юлдаш булһын. Бәхетеңә һөенеп, изгелек, мәрхәмәткә коенып, барыбызның да күңел йылыһын тоеп, шатлык куаныштар гына кисереп, бәрәкәтле мул тормышта озын-озак яшәргә насыйп итһен. Һәр яңы көн бәхет алып килһен, алһу таңдар күмһен шатлыкка, гомрең һинең шаулап, гөрләп үтһен, теләктәрең ашһын тормышка. Теләктәребез шишмә йыры булып, һиңә барып етһен был көндә. Сәламәтлек, яшәү сыганагы, ташламаһын һине һис бердә. Хезмәтеңдә бары тик уңыштар, алып килһен аткан ал таңдар. Яшәйексе матур был дөньяла, бер кайгыһыз әле күп йылдар. Иң изге теләктәр менән атайың, әсәйең, тормыш юлдашың Флүзә, улың Фәдис, кызың Әдилә, кустың Марсель, һылыуың Гөлназ, кияүең Фәнзил, уларның балалары Әлия, Луиза, Әмирхан. Хөрмәтле Фидан Ринат улы, якын кешеләрегезнең изге теләктәрен Изел Нургалин башкаруындагы йырга кушып тапшырабыз. Юбилейгыз менән тәбрик итеп, тик бәхетле, бәрәкәтле киләсәк, ныклы сәламәтлек теләп калабыз. Тагын һинең тыуган көн, карамый тур әле көлегегә. Күзләремә кара, үзгәрмәне белдә, минең караш сиңа әлегә. Тыуган көнең менән кутлайым, һәрбер көнгә яшә һөенеп. Йылы нурлы озын матур гомереңдә яшәп үткәр һөеп һөелеп. Тыуган көнең менән кутлайым, һәрбер көнгә яшә һөенеп. Йылы нурлы озын матур гомереңдә яшәп үткәр һөеп һөелеп. Үтенәйлә гомер үтә күрһен, һин карама йылдар һанына. Кара ниндәй матур, сихри был дөньялар, туплан һәрбер көндең таңына. Тыуган көнең менән кутлайым, һәрбер көнгә яшә һөенеп. Йылы нурлы озын матур гомереңдә яшәп үткәр һөеп һөелеп. Тыуган көнең менән кутлайым, һәрбер көнгә яшә һөенеп. Йылы нурлы озын матур гомереңдә яшәп үткәр һөеп һөелеп. Күзләремә төбәп карасы, ни теләйһең шуны табырһың. Картаерга гына бер үк һин ашыгма, ашыгмасы һин бит сабырһың. Тыуган көнең менән кутлайым, һәрбер көнгә яшә һөенеп. Йылы нурлы озын матур гомереңдә яшәп үткәр һөеп һөелеп. Тыуган көнең менән кутлайым, һәрбер көнгә яшә һөенеп. Йылы нурлы озын матур гомереңдә яшәп
Яшәп үткәр һөйөп Ярлы нурлы озын матур гомереңде Яшәп үткәр һөйөп